Кеңешме гадәттәгечә урамнан ук башланды. Мәдәният йорты каршында мәгариф хезмәткәрләренең династиялары белән танышырга мөмкин иде. Балалар бакчаларының һәм район методик берләшмәләренең эшчәнлеген яктыртучы күргәзмә эшләде. В нашем детском саду Кубылек организован кружок технической направленности по робототехнике «Юные инженеры», где дети учатся конструировать различные модели роботов, вот таких вот, и программировать их в компьютере. В этом году к нашей работе присоединился Центр внешкольной работы, чтобы углубить знания детей в этом направлении. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина узган уку елына җентекле анализ ясады. Белем бирү сыйфаты 52%, өлгелеш 99%. Укучыларның белем дәрәҗәсен бәяләүче критерийларның берсе дәүләт имтиханнары. Бердәм дәүләт имтиханнарында 23 укучы 41 югары нәтиҗә күрсәткән. Мин районда татар теле һәм әдәбияты укытучыларының ассоциация җитәкчесе. Эшләгән эшләребез бик күп. Шулай да берничәсен әйтеп үтәсем килә. Ел сайын 9-нчы сыйныф укучылары имтихан тапшыра. Нәтиҗәләребез дә сөендерерлек. Узган уку елында 55 укучы тапшырса, 78 укучыбыз быел бердәм дәүләт имтиханын сайлап тапшырды. Балалар саны елдан-ел кими, шул сәбәпле мәгариф оешмаларын саклап калу кискенләшә. Шул ук вакытта мәктәпләрдә укытучылар җитми. Быел районга нибары 2 яшь белгеч кайткан, ә лаеклы ялга китүчеләр саны 20. Шуңа бәйле Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе башлыгы Алсу Шәрипова сөенечле хәбәрдә җиткерде. Министрлыкның яшь белгечләргә ай сайын 10 сум акча күләмендә өстәмә акчалата ярдәм күрсәтү. Ул моңа кадәр 2510 сум иде. Торак арендасына компенсация 20 сум күләмендә, торак булдыруга сертификат 300 педагогка 1 миллион сум күләмендә. Менә бу инициативалары министрлыкның республикабыз рәисе Рөстәм Нургалиевич Минниханов тарафыннан хуплау алды. Киңәшмәдә дәүләт имтиханнарында югары күрсәткечләр биргән 20 укытучы район башлыгының премияләре белән бүләкләнде. Алар арасында Мөслим урта мәктәбе, лицей, гимназия һәм Күбәк урта мәктәбе укытучылары бар. Медицинский классның 9 укучысының 17-се медицинскийга поступать иткән. Бу бит зур күрсәткеч. Медицинский гаиләләр өчен инде миңа күпме сорап керәләр, направление биргәләр, булай итегәләр, бүгенге көндә анда акча түләп тә кереп булмый, настолько конкурс югары. Һәм шунда безнең җиде балабыз менә укырга кергән. Яңа уку елын без сөенеп, шатланып каршылабыз. Элек-электән үк инде шушы көннәр җиткәндә күңел ничектер дулкынлана, ашкына башлый. Авырлыклары булса да яңа уку елы башланып китә бит әле дип сөенеп башлыйсың инде. Мин инде китапханәче булып эшләгәчтен кайгыра башлыйм инде август ае башыннан ук дәреслекләрем җитәр микән дип. Һәм инде сөенечкә каршы инде безнең яңа дәреслекләр ел саен кайтып тора мәктәпләргә. Август киңәшмәсе гадәттәгечә бүләкләргә бай булды. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүгә зур өлеш керткән мәгариф хезмәткәрләре Россия һәм Татарстан мәгариф министрлыкларының төрле дәрәҗәдәге бүләкләрен, район башлыгының һәм мәгариф идарәсенең мактау грамоталарын алды. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.